Бүген безнең яраткан кызыбыз Гали ва Ләйсәнәнең гомер бәйрәме дип башлана безнең чираттагы хат юллары. Табигатьнең сынаулар вакытында декабрь салкыннарында Аллаһ Тәгалә безгә нәни кыз бүләк итте. Үсеп, мәктәп елларын уңышлы гына тәмамлап, шәһәребезнең нефтчеләр институтын экономика бүлегендә белем алды, ә бүген исә үз теләгенә ирешеп яраткан эшен башкара. Кызым, котлыйбыз сине 25 яшь тулган көнең белән. Сиңа киләчәктә ныклы сәламәтлек телибез. Алда тормыш юлыңда шатлыклар читләп узмасын. Кияүбез Фәдис белән пар канатлар булып, сәламәт балалар тудырып, тигезлектә яшәргә язсын. Гомер бирдем сиңа, газиз балам. Ак биләүгә сине биләдек. Җимешебез дип иркәләдек. Матур-матур җырлар киләдек. Көннәп түгел, айлап, еллап үстең, шатлык өстәп безнең күңелгә. Нур сибеше якты йолдыз булып балкыйсың син күңел түрендә. Сайлап алган сукмакларың алып менсен гомер түренә. Һәр чак кыю, сабыр, гади бул син. Төшенерсең яшәү серенә. Безгә терәк, кирәк булып алда көтсен бары бәхетен, син кызыбыз безнең өчен җирдә иң кадерле якты өметебез. Иң изге теләкләрдә яраткан әти-әниегез калалар Ләйсән сезгә карата. Туган көнегез котлы булсын. Шағында туды ғазиз қызыбыз, шатлық бәхет нурларыны да ұзақ өмір юлыбыз. Сайрый-сайрый сандуғаш, қанат қаға қарлығаш, қуанышып сайрашабыз, нәни қызыбыз туған. Кадірлеп үстірәбіз, күзләргін